Hayırlı günler dostlar. Mine bugün Zülfiye Zakirovan'ın Afşanki pişirmesi ertengi şeyge mine kibitten satıp algan yok Allah'a şükür. Mine şunday temine bulup pişalar. Naturalni birinin nerse koşulmagan bizimizce Геркулистан. Gürkulistan. Ой. Геркулистан. Койнар, конечно. Койнар. Ох, менә нинди Kaç икән. sefer kuştum? Моңаргамы? Монда геркулес. 1 йомырка, 100 грамм май. Шуннан әзгенә песок, әзгенә шимтем туз, ванилин шәккенә. Шуннан соң инде шуны булгатам да кат иттереп шуның үстенә 1ме, 2ме йомшарган теге балалар ашамаса әрәм булмасын дигән бананны куштым. Шуннан төрле орех кушарга була, грецкий орехны теркадан чыгарып, мин монда кунжут орехы куштым. Шулай иттереп бик тәмле була, балалар бик яратып ашыйлар. Mine cemaat arasında. Burası.